Россия социаль фондының Татарстан бөлігі 80 яшьлек гражданларға һәм беренче төркем инвалидларның пенсияләренә өстәмә түләү билгеләячәк. Бу өстәмә ел сайын пенсия белән бергә индексацияләнәчәк. С 1 января 2025 года Социальный фонд Татарстана установит надбавки к фиксированной выплате гражданам старше 80 лет и инвалидам первой группы в размере 1200 рублей. То есть преобразуется сама выплата компенсационного ухода. Меры соцподдержки они остаются, но они будут уже выплачиваться в другом формате. Бүген беренче төркем инвалидларны яки 80 яшькә җиткән пенсионерларны караучы Татарстанлылар 1200 сум күләмендә түләү ала. Түләүләр карап торучының гаризасы буенча карап торучының язмача раславы булганда билгеләнә. Акча тәрбияләнә торган кешенең пенсиясе белән бергә исәпләнә. Киләсе елдан мондый кагыйдәләр гамәлдән чыга. Моның урынына беренче төркем инвалид булган яки 80 яшькә җиткән барлык гражданнарның пенсияләренә дә автомат рәвештә 1200 сум өстәмә акча билгеләнәчәк. Гражданам, которым исполняется 80 лет, устанавливается также надбавка к фиксированной выплате в размере 8134 рубля. То есть она получается двойная. Если, допустим, день рождения будет 2 ноября, то со 2 ноября социальный фонд устанавливает фиксированную выплату в двойном размере. То есть вместо 8134 она будет получать 16 тысяч. Пенсионерларның үзләренә моның өчен бер каяда мөрәҗәгать итәргә кирәк түгел. Мондый пенсионерны караган кеше турында мәгълүмат бирү дә кирәк булмаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.